Исәмсез эфирда хәбәрләр чыгарылышы шәһәр һәм район яңалыклары белән мин Зилә Гарифуллина һәм минем коллегаларым таныштырырбыз. Кыскача бүгенге чыгарылышта. Белем көне мәктәпләрдә беренче кыңгырау бәйрәме узды. Татартын барлысы ауылында балалар һәм яшүсмерләр өчен спорт мәйданчыгы яңартылды. Бүгін 1 сентябрь білім күні мәктәпләрдә яңа оқу йылы башланды. Аппак бантиклар таққан кішкене генә кызлар, матур костюм шалбар кигән малайлар, 1 сыйныф оқушылары кулларына шешәк бәйләме тотып 1 дәрескә ашыктылар. Әлеге дулкынландыргыч бәйрәм чарасында безнең төшерү төркеме дә булып кайтты. Шешәкләр тотып кулларга без чыктық ызын юлға. Һәр кем белә әлбәттә без барабыз мәктәпкә. Кыяшлы 1 сентябрь таңы кабат бергә җиде. Бүген мәктәпләрдә һәр бала көтеп алган, кызыклы вакыйгаларга бай булган яңа уку йылы башлана. Күңелләрдә сөенеч, йөзләрдә шатлыклы йылмаю балкый. Яңа уку йылы һәр кемгә шатлык сөенечләр, бары тик 4-ле һәм 5-леләр генә алып килсен. Бүген Баулы районында мәктәп бусагасын 1-нче тапкыр 404 бала атлап керде. Районда 3724 баланы кыңгырау чыңы 1-нче дәрескә эндәште. Укучыларны, ата-аналарны, укытучыларны белем көне белән район башлыгы Альберт Хабибуллин тәбрикләде. Мне прежде всего хотелось бы пожелать нашим первоклассникам, ну, наверное, прежде всего родителям, которые многие здесь присутствуют, вам терпения в этом кропотливом труде, как учеба в школе. А нашим дорогим выпускникам хотелось бы, чтобы вы успешно преодолели завершающий последний учебный год, выбрали для себя правильную, красивую дальнейшую работу или специальность, или учебное заведение, в которое будете поступать, с тем, чтобы эти светлые ваши мечты реализовались в этой жизни, чтобы вы по прошествии времени могли бы вернуться на родную землю и сделать все, что делается сегодня вашими родителями, во благо процветания нашего родного края, во благо процветания нашего родного города Бавлы. Әйе, шыннан да, ата-аналар бүгін нәни дусларыбыздан нығырақ дулкынланалардыр мұғайын. Шынки балаларын мәктәпкә азату алар өчен дә зур сынау. Йөрәк түрләрендә саклап йөрткән иң изге теләкләрен алар балаларына җиткерергә тели. Ровно 21 год назад меня мама привела в эту школу, поэтому, когда выбор встал, куда идти, у нас уж сразу третья школа. Учителя хорошие, мама у меня тут проработала много лет. В общем, ну, мы так волнуемся вообще, но хотелось бы, чтобы все было хорошо. Мәктәп усағасын атлап кіру белән кулардан тотып, білім иленә жетәкле барышы изге жанлы, керсіз күңілі оқытушылар ерек жылыларын беріп, күңілеріндегі бар яқшылықны бүләк етіп, оқушыларының язмышы үшін бұршылып, ұлы тұрмыш жолына ұзатып қалалар. 1 сентябрь һәр вақытта да бик дулкынландырғыш көн. Бүгін бигрәктә, чөнки мен 1 классларына алдым. 32 йылы эшләй башлыйм бу мәктәптә. Гомер буена, әлбәттә, хисләр таша, эмоциялар бик көчле. Хәзерге уку еллары, әлеге уку еллар белән әлбәттә чагыштырганда авырарак безнең өчен, әгәр балалар өчен бик кызыклы, безнең программа бик кызыклы. Барлык нәрсәдә әзер, кабинетыбыз чиста, матур. Мин бик шат. Бүген илебезнең барлык төбәкләрендә балалар шаулап мәктәпләргә килделәр. Белем иленә сәяхәт башлана. 1 класс укучылары мәктәпкә тәүге адымнарын атлый. 11 егетләре кызлары зур сынау елын башлый. Шакра, тагын шакра кыңгырау классларга. Бүгеннән белем көненнән уку елы башлана. Зилә Гарифуллина, Нафис Газиев, Баулы телевидениесе. Баулы районына эшлекле очрашуга Свердловск өлкәсе Артинск районы вәкилләре килделәр. Кунаклар өчен күп кырлы программа төзелгән иде. Төрле эшлекле очрашулар район оешмаларында экскурсияләр тәкъдим ителде. Тулырак мәгълүмат алдагы видеоязмада. Татарстан президенты һәм Свердловск өлкәсе губернаторы төзегән килешү буенча Баулы делегациясы Артинск районына барып кайттылар инде.
Шират артиналарда иде. Татарстан һәм Башкортстан шигендә каршы алынган кунаклар район советының киңәшмәләр залында түгәрәк өстәл артында очрашуларын дәвам иттеләр. Киңәшмәне район башлыгы урынбасары Фуат Хасиятуллин башлады. Район башкарма комитеты җитәкчесе Светлана Самонина кыскача гына Баулы районы тормышы көнкүреше белән таныштырды. Делегация вәкилләре кызыктырган сорауларга җавап ишеттеләр. Соңыннан кунакларны УТТ оешмасына сакчыл җитештерү системасы белән якыннан таныштырырга, кабель заводына экскурсиягә алып бардылар. Әлеге оешмалар дагы тәртип пөхтәлек делегация вәкилләрен таң калдырды. Очрашу Кызылъяр авылында дәвам итте. Якташыбыз Фәнис Ярулин музее каршында кунаклар хөрмәтенә зур бәйрәм оештырылган иде. Татар йоласы буенча кунакларны чәк-чәк белән каршы алдылар. Музей хезмәткәре Илмира Салаватова экскурсия оештырды. Фәнис Ярулинның тормыш йомгагын сөтте. Шулай кунаклар күптән түгел генә ачылган Каенкай балалар бакчасында булдылар. Заманча технологияләр, таләпләр буенча төзелгән балалар учреждениесе аларның күңелләренә хуш килде. Татарстанның қойсағына пішмегіна бар ма? Искетерлік, мен жұшынды еңалықлар, біздің ауылылардан, райондардан келген күштен істерлік кетіп қайталар. Бігеректі, білгелі біздің сұрлос көлкесі түбәгі, ол бік қуатлы түбәг. Анда индустриальный түбәгі өтес келенді менім, анда машина түзі металлургия, анда күшілі промышленіміз. Әйінде, мен жұшынды ауыл жерінде, мен жұшынды рәхәтленіп, ауылының тәмін тұйып, иемін көріп, шушылшылық вақытта шушындай матур юртларда шын бүтін оңайлықлар білен, замананың бүтін тәліплеріне тұры келерген жиһазландырылған шушындай күшілі жерде яшаулары, білесіз мі, ол бүтін түбәктерге өрнек болып тұрылық деп айтасын келеменім. Бірінші ұшырашу күні шулай көптен түгілген сафқа басқан спорт мәйданшығында тәмамланды. Кунақлар хатта ойыншылар білен бірлікті футбол ойнадылар. Свердловск үлкәсі делегациясының үшілікілі ұшырашуы тұрында толырақ бүгін хәбірлер шығарылышынан соң эфирға шығашақ репортажда көрерге мүмкін болашақ. Зиля Гарифуллина, Руслан Шахадзинов, Баулы телевидениесі. Свердловск өлкәсенең делегация вәкилләре Баулы шәһәре һәм районы белән танышуларын икенче көнне дә дәвам иттеләр. Республика шәһәр һәм нефтьчеләр көне уңайыннан үткәрелүче бәйрәм чараларында бик теләп катнаштылар. Кунакчыл Баулы җире Свердловск өлкәсеннән килгән делегацияны җылы кабул итте. 9 кешедән торган Артинск районы вәкилләре Баулы шәһәре һәм районы социаль объектлары, хуҗалыклары белән дә танышырга өлгерде. Кунаклар Баулы шәһәре тирә-якны өйрәнү музейында булып, андагы экспонатлар, яшь рәссам Айгүл Мәҗитова эшләре белән якыннан танышты. Алга таба делегация Салих Сәйдәшев урамы 19-нчы йорт алдында урнашкан балалар спорт мәйданчыгы ачылу тантанасында да катнашты. Маршрут бойынша Свердловск өлкәсеннән килгән кунаклар биттер пластмас изделиялар җитештерү цехында булдылар. Әйдәүче инженер Рөстәм Ишмаев җитештерү үзенчәлекләре белән таныштырды. Үз чиратында килгән кунаклар пластмас әйберләр кибетендә йөреп, ошаган эшләнмәләрне сатып алуга иреште. Татар тумбарлысы авылы җирлегендә урнашкан җаваплылыгы чикләнгән берлек оешмасы белән танышкач, делегация вәкилләре ондагы чисталык, пөхтәлеккә, җитәкченең эшне оештыра белүенә соклануын яшермәделәр. Татар тумбарлысы ауылынан соң кунаклар сүт җитештерү заводына юл алды. Биредә эш барышы белән таныштылар, чыгарылган продукцияга дегустация үткәрелде. Шәһәрнең 7-нче мәктәбе һәм дә бәләкәч балалар бакчасы да килгән кунакларда уңай тәэсирләр калдырды. Айгүл Хөсәйнова, Нәфис Газиев, Баулы телевидениесе. Соңгы берничә елда 14 яше тулган гражданнарга паспорт тапшыру мизгелләре матур чара төсен ала. Узган атнада 15 яш үсмер паспорт иясе булды. Гражданлық актларын тіркеу бөлігі залында паспорт алырға келген баулылыларының шатлықлы мезгілерін ортақлашырға әтиен иләрі, туғаннары жиылған еді. Яшүсмірлерін һәм келген қонақларына муниципаль районының аппарат жетекшісі Ренат Хамидуллин тәбрик етті. Здесь проходит регистрация браков, здесь рождаются новые семьи. И вот стало уже доброй традицией на протяжении многих лет мы в ЗАГСе делаем торжественное вручение паспортов, первых паспортов нашим гражданам нашего города района. Яшьләр үзләре яшәгән шәһәр һәм район җирлегенең тарихын белергә тиеш. Аларга паспорт белән бергә рус һәм инглиз телендә чыккан Баулы турында фильм тапшырылды. Если с паспорта мы на память также вручаем фильмы о нашем городе Баулы. Этот фильм, самый последний фильм, он на русском и на английском языке. Поэтому на русском языке вы все на это можете посмотреть, послушать, да? Но надо стремиться, чтобы этот фильм еще посмотреть на английском языке, чтобы понять. Кулларына паспорт алган яшьләр үзләрендә зур җаваплылык тоеп, Рәсәй Федерациясы гражданнары булулары белән горурланды.
Индира Сайфуллина, Игорь Хусейнов, Нефис Газиев, Баулы телевидениесы. Балалар біздің келешегіміз. Аларының шат елмайуан шыршу келіп ойнап еруләрін көрі зур бәхет. Балалар үшін ішленген спорт майданшықлары Баулы районы ауылларында да түзілуі көркем ғадетке айланып бара. Татартын барлыс ауылында түзілген майданшықта балалар үшін зур қуаныш. Татар Тумбарлысы ауылында орынлашқан балалар бақшасы һәм мәктәп яннары спорт майданчықлары бірнешә көн ішіндә яңы сулыш алды. Үлкен яштәге балалар үшін футбол, волейбол ойнау үшін майданчықлар яңартылды. Кішкенәләр майданчығында яңы элементлар пәйдә булды. Атыну үшін таған, карусель һәм тау, яңартылған құм өйімнәре балалар күңеленә хуш килде. Алар биредә шыршу килеп уйнады, күңел ашты. Майданчықны ашу тантанасына аппарат җитәкчесе Ринат Хамидуллин дә килгән иде. Бу майданчықлар тик тұрған орнынан жерден ғана келіп шықпайлар. Олар біздің 4 ауылда, һәм шәһәрбездің Сәлех Сайдаш деген урамының 19-шы һәм 19-шы А деген йортларында барлыққа киләчәк. Менә ничә генә көн элек без Алексеевка ауылында шушындай майданчықны ачтық. Детсад бинасы, детсадтың ишек алдында. Бүгін инде менә ашабыз Таптым барлы ауылында. Бірнешә көннән шушындай майданчық килеп чыга біздің барлыққа килә Александровка ауылында. Аннан соң исергәп алында. Ә без инде хәзер калган җирләрдә дә үзебезнең көчне китереп, безнең әле шишмәләр бар. Безнең әле бар зиратлар карыйсы. Шулай бит, аларның ихаталарын карыйсы бар. Шишмәләрне карыйсы бар, елгаларны карыйсы бар. Тауларга менеп таулар ни шистартасы бар, урманнар ни шистартасы бар. Мынсып барысы да безнең кулдан килә торган әйбер. Моның өчен әллә нинди күп акчалар кирәкми. Шуңа күрә мин сезне барыгызда сорарым, дуслар, бу эшкә катнашып, бергә эшләргә. Казан шәһәреннән килгән артистларның чыгышы ям өстенә ям өстәде. Спорт майданчыгы ачылу олысы кешесенә көтелмәгән бәйрәмгә үрелде. Айгүл Хөсәйнова, Руслан Шәйхетдинов, Баулы телевидениесе. Бүгінгі әміне шылар, алда сізіне синоптиклар фаразы күті. Ғымыр бек ұзын болып көрінсе де, шынлықта аның бек қысқа екенін бір қошанда көңілігізден шығармағыз. Шыңа көреде елуғызға ұшыраған, хәм яныңызда болған күшілерге қората, көңілігізде дұшманлық еслерін сақламағыз. Яқынарғызға қората ихтибарлы болығыз, қабат ұшырашыларға қадар исен сау болығыз. Күз фасылының екінші күнендә сишәмбе көне алмашын өчен болытлы һава торышы көтелә. Кыскача вакытлы яуым-төшем булу ихтимал. Температура төнлә 7, көндез 16 градус җылы. Җил төньяк көнчыгыштан секундына 3 метр.